Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Мэр, җитәкчеләр, депутатлар, студентлар, оешма хезмәткәрләре агач утырта. Шәһәрдә көзге санитар-экологик айлык башланды. Елга бер тапкыр Чаллыга республиканың алдынгы машина төзүчеләре җыелачак. Рөстәм Миңнеханов бу өлкәдә эшләүчеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Сәнәгать урамында төзекләндерү тамамлану ягындамы. Юлны республика программасы буенча ремонтлыйлары бу участокка 260 миллион сум акча бүленгән. Юлчылар үз эшен тамамлаган диярлек. Асфальтның өске катламы җәелгән, ян якташлар куелган, разметка ясалган. Бүген эшчеләр юл билгеләрен урнаштыра. Хәзер горсовет хезмәткәрләре дә эшкә кереште. Сәнәгать урамында яктылык баганалары беренче тапкыр урнаштырыла. Барлыгы 35 миллион сумга 180 яктырткыч баганасы урнаштырырга ниятлиләр. 200 багана булачак. 400-гә якын светильник, М7-нән кузнечник кольцосына хәтле. Бу эшләрне башладык инде. Основание фундаментларын куя башладык. 77 фундамент куйдык. Рис кольцосына җитә яздык. 1 октябрьдә шәһәрдә санитар-экологик бер айлык старт алды. Ул Мәскәү проспектында агачлар утырту белән башланды. Бу чарада шәһәр мэры Наил Мәгъдиев дә катнашты. Яңа утыртылган миләш һәм пирамида формасындагы тупыл агачлары саны 500-дән артык инде. Мәскәү проспектында капиталь ремонт барышында агачларның бер өлешен кисәргә туры килде. Компенсационный тырту проекты кысаларында яңартылган проспект буе 730 тупыл һәм миләш агачын артачак. Это проспект президентский. Президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Проект безопасной и качественной дороги. На приведение в порядок Московского проспекта выделено 800 миллионов рублей без малого. Поэтому наряду с приведением в порядок асфальтового покрытия город на себя обязан, мы считаем, взять определенные расходы и средства по благоустройству прилегающей территории к Московскому проспекту. Тупыл агачын юкка гына сайламаганнар, ул биеккә үсә, киңлеккә таралмый. Үзенең һаваны чистарту, тузанны чистарту, газдан чистарту, аның сыйфатлары бик зур. Ул безнең шәһәр территориясендә 9% булырга тиеш. Узган шимбә иртәсендә шәһәр башкарма комитеты, шәһәр советы хезмәткәрләре һәм җитәкчеләре 150 агач утыртты. Шәһәр советы белән мин беренче тапкыр чыктым агачлар утыртырга Мәскәү проспекты буенча. Минем бүгенге вазифам шиләр кагырга, агачлар төз торсын өчен үземнең кышымны кирәкле дип уйлыйм. Ират кеше дә кирәк шуның өчен. Айлык кысаларында барлык хуҗалар һәм оешмалар үзләренең территорияләрендә агачлар утыртырга тиеш. Барлыгы шәһәрдә 15 меңнән артык агач һәм куак утыртылачак. Гөлназ Константинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Октябрьдән бурычлыларны чит илгә чыгару турындагы кагыйдәләргә үзгәрешләр кертелде. Хәзер чит илгә чыгармас өчен бурыч күләме 30 мең сумнан ким булмаска тиеш. Элек бу сума 10 мең сум иде. Әгәр бурычлы 2 ай дәвамында әҗәтен түләми икән, пристав аңа чит илгә чыгуны бурычы 10 мең сум булган очракта да чикли ала. Элек үзгәрешләр алимент түләүчеләргә һәм кеше сәламәтлегенә зыян салу өчен түләүчеләргә җинаять нәтиҗәсендә материаль, мораль зыян салучыларга кагыла. Машина төзүчеләр көнен республика халкы ел саен Чаллыда бәйрәм итәчәк. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов хәбәр итте. Татарстан президенты Чаллыга хезмәт алдынгыларын котларга һәм аларны бүләкләргә дип килде. Тракторлар бию кунакларны гаҗәпләндерде. Белоруссия техникасының габаритлары кечкенә булса да, мөмкинлекләре зур. Бәйрәм кысаларында Чаллыга машина төзү өлкәсендә әйдә баручы техника килгән. Форд автомобильләре, КАМАЗлар һәм башка техника органзалы каршында күргәзмәдә урын алды. Шул ук көнне КАМАЗ территориясендә робототехниканы үстерүгә юнәлтелгән килешүгә кул куелды. Козловин и генеральный директор УК Роботикс РУС Дмитрий Евгеньевич Копишников. Әлеге килешү нигезендә Чаллыда сервис һәм укыту үзәге ачылачак. Димәк, КАМАЗ хезмәткәрләре робототехника өлкәсендә үзләренең белемнәрен арттыра алачак. Бәйрәм вакытында Рөстәм Миңнеханов ел саен машина төзүчеләр көнен Чаллыда үткәрергә кирәк дип белдерде. В текущем году мы впервые отмечаем этот праздник в городе Челны. Центр машиностроения Татарстана. Уверен, это станет хорошей традицией. У нас есть традиция нефтяников чествовать в Альметьевске, химиков в Нижнекамске, машиностроителей. Вот с Сергеем Анатольевичем посоветуем, Наиль Гамбарович тоже согласен.
Tantanalı çarada Rüstem Mingxanov bu ülkedeki aldınғы işçilerge devlet biletleri tapşırdı. Bir neçe buğun vekili maşina tüzülkesinde işlegen gaylelerinde belgilep bittiler. Güzel Şıkapova, Lenar Sultanov. Hazır reklamalı məlumat, көңілге тышлы вакытыя көнчыгышның тәмле ризыкларын, натураль ташлардан бизәнү эшләнмәләрен һәм башка товарларны Экспо-Камы сәүдә үзәгендә сатып алырга мөмкин. Шолыга яраткан Хиндстан дип исемләнгән ярминкә килде. Hindistan köplәп чәй җитештерүчеләрнең берсе булып тора, аның тәмле сортлары танылган плантацияларда үсә. Есть Цейлон, Шри-Ланка, есть Индия. Есть крупнолистовой, среднелистовой, есть без ароматов, есть с ароматами, а есть с кусочками, лепесточками, травинками. Hindistanda ювелир эшләнмәләре дә җитештерәләр. Бу елда сатучылар натураль ташлардан эшләнелгән бизәнү әйберләр алып килгән. Ташларның һәрберсенең үз төре бар. Ну, есть береза, яшма, янтар, турмалин, яшма, жемчуг, тоже есть натуральные камни, сручки, кольцо, шакатулки, духи масла арабские, индийские тоже есть. Ярминкәдә хатын-кызлар өчен натураль косметика тәкъдим ителә. Шампуньнар, теш пасталары, эфир майларының төрлесен сайлап алырга мөмкин. Каждую женщину мы сделаем красивой. Есть уникальные масла для волос, для тела, массажные масла. Тәмләткечләр, баллы ризыклар, кулдан эшләнелгән йорт җиһазлары, йокы өчен кирәк-яракларның да киң ассортименты тәкъдим ителә. Төрле төсле яулыклар көзге моңсу көннәрдә дә кәефне күтәрергә сәләтле. Менә бу агачтан эшләнгән әйберләрдә бик кызыгып йөрибез. Яулыклар алган бар. Менә бу бизәнү әйберләре дә бик матур. Карап йөрибез дә, иногда алабыз да. Һәр ел сайын киләбез. Ярминкә 8 октябрьгә кадәр Экспо-Камы күргәзмәләр үзәгендә иртәнге 11-дән кичке 7-гә кадәр эшли. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Мин булыгыз. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. В корпорации «Центр» и «Селдом» кредит без первого взноса и переплат. Стиральная машина за 958 рублей в месяц. Последние дни акции. Успейте купить. Комфортное лечение зубов по доступным ценам в стоматологии «Улыбка». 54 62 31.